Әкиятле бутка. Габдулла Тукай шигырьләреннән. Мин Тукайның әкиятләрен, шигырьләрен тыңладым. Алар бары тик яхшыга өйрәтә дип уйладым. Үземнең курчакларыма кабат сөйләдем. Әйттем, әнинең яратып безнең Тукай дигәнен. Сезгә дә сөйлимме хәзер әкиятле бер бутка? Анда Тукай геройлары җыелганнар кунакка. Быгыр-быгыр бутка пешә, килгән кунак безгә төшә. Безгә төшми кемгә төшсен? Бездә тәмле бутка пешә. Бер чак бурчак тапкан икән каяндыр су анасы. Казан аскан, су кайнаткан, салган бурчак ярмасы. Бутка пешермәкче икән, кунак җыймакчы имеш. Кунакка хәтта шүрәле үзе килергә тиеш. Кәҗә сарык чыбык-чабык ташыйлар ди учакка. Бер чак тәмле бутка исе таралган тирә-якка. Урман кисә торган былтыр бутка исен сизгән дә шүрәлене чакырган ди. Бутка ашыйбыз, әйдә! Кунак килүгә чәчләрен матурлап куяр өчен суанасы тарак эзли басма өстендә кишен. Тарагы алтын булса да таба алмый аптыраган. Шунда бер малай аңардан тарак таптым, син эзләгән шулмы дип сораган. Әй, шатланган суанасы тарагы табылуга. Бутка белән сыйлаган ди бүреләрнең барында. Әби белән бабайны да, Акбай белән малайны да, шүрәле дә, былтыр да, кемнәр генә юк монда. Быгыр-быгыр бутка пешә, килгән кунак безгә төшә. Безгә төшми кемгә төшсен? Бездә тәмле бутка пешә. Мин бөтен белгәннәремне бутка ясадым бугай. Укый белсәгез укыгыз, алай язмаган Тукай.